Казан шәһәре филармониясы артистлары премьерага әзерләнә. 16 ноябрьдә Камал театр сәхнәсендә алар башкаруында данлыклы «Зәңгәр шәл» спектакле куела. Мәйсәрә ролендә «Голос дети» конкурсы финалисты Сәйдә Мөхәммәтҗанова. Репетиция барышын Ойзилә Батырханова да күреп кайтты. «Зәңгәр шәл» спектакле беренче тапкыр моннан 96 ел элек Татар академия театрында куела. 1926 елдан башлап ул халык күңеленә кереп кала һәм һәр вакыт яратып карала. Татарстанның халык артисты Чулпан Закирова җитәкчелегендә Казан шәһәре филармониясы солистлары да тамашачыга үз зәңгәр шәлен тәкъдим итә. Төп рольләрдә җырчылар. Кешеләргә әйткәч, менә алар мине сорыйлар, инде кемне уйныйсың менә зәңгәр шәлдә? Мин әйтәм, Мәйсәрәне. Ой, син бу рольгә шул хәтле туры киләсең диләр. Мин әйтәм, рәхмәт, бик зур. Шанып калам, туры киләм төп рольгә. Шуңа күрә 16 ноябрь көнне белербез инде. Туры киләмме, юкмы? Шушы образны иҗат итү өчен мин бик каты эзләндем. Урамда йөргәндә дә, мәсәлән, мәчеткә барып бабайларның җөргәнен ничек, аларның нинди кыяфәттә алар тоталар, менә кулларны тотып дуга кылганда ничек итәләр, йөрешләре ничек, намазлыкларга ничек утыралар. Камал сәхнәсендә уйнау зәңгәр шәлне үзе бер бит инде ничек әйтергә сынау, экзамен дип әйтәсе килә. Шуңа күрә безгә уңышлар. Октябрь азагы ноябрь башында Казан шәһәре филармониясы артистлары спектакль белән район авылларга гастрольләргә җыена. 16 ноябрьдә исә җыр биюле «Зәңгәр шәл» Камал театрында. Ойзилә Батырханова, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары.